Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Шәһәр культурасы дип сөйлибез инде, шәһәр татар культурасы. Ул бармы ул бездә? Һәм сез аны ничек аңлыйсыз? Аның факторларын билгеләбез. Сезне шушы шәһәр культурасы татар яшь кешесе дип саныйбыз. Һәм сез кешесез. Теге үземне шәһәр яки авыл мәдәниятенә ништер айырып әйтмәс идем, мин ничек бар шулай инде ул. Ләкин нәрсә белән айырыла, сез әйткәч кенә хәзер менә уйлап карыйм. Бәлки ул айырыладыр, ништер безнең авылда безне барыбер башка сугыбрак тәрбиялиләр. Тегесе ярамый, монысы ярамый, күршеләрдән яхшы түгел, монардан яхшы түгел. Мәсәлән, мин үзем бик интегәйм, мин озын чәч үстерәсе килә иде мәктәптә вакытта. Белмим нишләп булгандыр инде ул. Ләкин ярамый иде. Мин вроде әйбәт кенә укыдым кебек инде мәктәптә. Бернинди начарлык кылганым юк иде. Минем чәчем мәсәлән кемгә комачаулый алгандыр инде. Минем укуым начарланыр идеме, яки башкаларның укуы анардан хилафлык күрер идеме. Әмма менә шулай ярамый, бетте китте шуның белән. Шәһәрдә ничектер балалар гомумән кеше иреклерәк тәрбияләнә кебек. Һәм хәзер бераз акыллы китаплар күбрәк укыган саен аңлый башлыйсың, баланы бездә ничектер хыялланырга өйрәтмиләр. Бигрәк тә авылда, шәһәрдә белмим ничектер, әмма алар иреклерәк кебек. Алар бездә менә мәктәпне бетергән, институтка керергә, тагын нәрсә кирәк икәнен беркем белми, әмма шулай кирәк. Чөнки күршеләр шулай әйткән, башкасы шулай әйткән, яхшы түгел, тагын шул гайбер. Һәм хыялланырга өйрәтмибез. Ништер бик җирдән нык атлап йөрергә өйрәтергә тырышабыз балаларны. Хыялланган кеше ул үзенең хыялларын ништер анарсын инде материал рәвештә күрәдер кебек миңа. Менә һәр бу яшькә җиткәч, инде 30 яшькә җиткәч, һәр әкрен генә хыялланырга өйрәнеп маташабыз. Балаларны да менә шуңа тәрбияләгәндә бөтен кешегә мин күбрәк баланы шикләмәскә билгеле әйберләрдә һәм хыялланырга өйрәтергә тәкъдим итәр идем. Шикләмәскә менә бу мөмкин түгел, бу синнән булмый димәскә, эшләп кара, бәлки булыр, нишләп булмасын, эшләп кара. Мин бәләкәй вакыттан сәламәтлек белән ниндидер кыенлыклар булгачтан еш кына шәһәргә җиргә туры килә. Күрәсең, шуңадыр да мин әзрәк авылда вакытта ук бүтән мәдәниятне дә шәһәрдә ничек булганын да күргәнгә әзрәк минем киртәләр күрәсең зурайгандыр. Әзрәк мин аларны эткәнмендер үземнән ераграк. Шуңа ниндидер бүгенге көндә менә мин кем бар, бәлки шул сәбәпле мин шуңа ирешә алганмындыр. Яхшыракны күрмәсәң, һаман шул да яхшы кебек тоела башлый. Менә шушы дәрәҗә барыбер канәгатьләндерәме? Сез бит Мәскәүдә укыган икәнсез, Питерга укырга. Безнең режиссерлар барыбер, театр режиссерлары да барыбер каядыр укыган, федераль югарылыкта. Бу сезне канәгатьләндерәме? Укымый юк, менә шушы Казан гына аз булган икән дип. Билгеле, теләсәң ди белемдә ул комачауламый, булган белем беркайчан комачауламый. Мин Мәскәүгә һаман шул ук тәрбия инде безнең тәрбиябез. Мәсәлән, мин әле актерлык белемен бетергәндә дә ГИТСка барып карау хокукым да юк иде кебек. Үземне шулай тоям. Анда бөтенесе менә никрошевлар гына җыелып укыйдыр кебек тоела. Ул ниндидер менә храм кебек, анда бөтенесе генийлар гына киләр, шунда укыйлар. Без кем инде дигән әйбер туктатып калды. Мин бардым, соңрак бардым, мин укырга кирип карадым, ләкин инде мин алар өчен өлкәнрәк идем һәм теге
бұзылған шимал идім мен алар үшін. Шуңа мені анда оқырға алмадылар. Сіз бит драматург, сізге нәрсе керек деділер. Ғажапландыра алмағанымдар. Мен анарсын бір қошын имтихан тапшыра білмедім. Мен білгенімді имтиханда алай сөйлей алмайм, қадетім шындай. Нешік болған, шулай болған. Аллаға шүкір, біз оқығанда Камал театрында оқыдық, һәм Мәдениет университетінде оқыдық саналса да, біз бар Камал театрында оқыдық. Һәм міне Сергей Васильевич Жанович бик дұрыс айтты. Бір аның фикері бар, аңа сұрау берділер, мұнда келгеш, міне Кирилл Серебренников турында. Міне ол бірнеңде театрал білімі болмаған кіші, бүгінгі күнде Мәскеуде театр білгішлері тәрбиелі еді, қазіргі хәлләргә қадар. Һәм инде театр МХАТта эшләде, анарсын Гоголь центрны оештырып, аны җитәкләде. Иң югары режиссерларның берсе булып саналайды. Ә бернинди театр белеме юк. Шуңа Сергей Васильевич айтты, театраль белем ул нәрсә дип. Ул 4 ел сиңа бирелә хаталар ясар өчен. Син студентлар белән укыганда менә хаталанасың. Шунда монсын эшләп карыйсың, тегесен эшләп карыйсың, өйрәнәсең. Ә инде білімі болмаған кіші, ол турдан-туры ничектер театрға келіп, шул хаталарны инде театрда эшли һәм өйрәнә. Аның юлы біраз башкачарак, ләкин шул ук юл. Шуңа күрә ничектер язмыш безне монда калдырган икән, демәк без монда кирәктер. Билгеле, мин хәзер укыган булсам, бәлки тағы да күбрәк эшли алган булыр идем дигән фикерләр килә анысы. Ләкин анда укып та бер нәрсәгә ирешә алмаган кешеләр бар. Хәтта анда түгел, монда кайтып та бер нәрсә эш кыла алмаган кешеләр бар бит. Шуңа күрә ул бирелгән кешегә бирелгәндер, инде бирелмәгән кешегә бирелмәгәндер. Мондый белем алу хәзер Аллаһка шөкер китап бар, интернет бар, аны өйдә дә укырга була. Шуңа күрә ул турда гына уйлап утырсаң эш бармы инде? Сез беренче чиратта драматург, режиссер, режиссура эшләрендә күп күрәбез, драматургия. Дөрес әйткәндә, мин сезнең драматург кенә алтысын килми, чөнки минем драматурглар үз мәсьәләсе. Гомумән драматургия хәзер кризиста, һәм кризистан чыга алмаска да мөмкин, һәм чыга алмаса да театр бернинди театр үз юлын дәвам итәчәк, театр аңа карап килган дигән фикердә. Миңа каршы килеп барган карыта басасыз. Мен бірінші чиракта өзімді драматург деп санайм. Белгілі, мен драматург, режиссура, әгер де әйбәт режиссерім болған болса, өзімнің әйбәт режиссерім болған болса, бәлки мен режиссура белән маташмағанда болар едім. Менә Туфан абыйның бәхтенә аның булган Марсель абый. Һәм билгеле, Туфан абыйның бөтен Татарстан театрларында һәм башка милли театрларда күп куйганнар. Әмма ләкин барыбер Марсель Сәлимҗанов белән Туфан Миңнуллин алар инде иңгә-иң кулга-кул тотынышып эшләгән кешеләр. Бәлки минем шундый кешем булган булса, мин режиссурга кермәстәйм. Беренче хыялым минем режиссер булу булса да башта. Әмма мин кинорежиссурга хыялланган идем. Аннан соң Татарстанда кинорежиссурга укытмаганнарын аңлаганнан соң мен театрга китәргә булдым. Драматургия кризиста дип аны кайчан әгәр дә укып карасаң, гел шулай дигәннәр. Гел шулай дигәннәр, драматургия кризиста дигәннәр. Безнең башка милләтләр белән чагыштырып карасаң, менә күршеләр белән чагыштырып карасаң, әле безнең драматургия бик әйбәт хәлдә дип әйтергә була. Драматурглар күп булмый. Драматурглар күп булмый, алар һәр вакыт бармак белән генә санарлык. Гел булган 1-2 драматург, алар бөтен җирдә куела торган, айрым-айрым берничә драматург, айрым театрларда гына куела торган шундый драматурглар булган. Һәм бөтенләй бер кайчан куелмый торган драматурглар булган һәм булачак дип уйлыйм. Шуңа күрә безнең хәл әле Аллаһка шөкер. Конкурска да менә елына 60, 70, 40 пьеса килә торган. Бу начар түгел. Шулар арасыннан гомумән мин саныйм, әгәр дә елына бер 2-3 әйбәт пьеса туса, ул безнең Татарстан театрларына җитә. Булдымы?
театр куйган бит нәрселер, демек туган инде. Шуның өстәле классик өстәле, тәрҗемә әсәрләре өстәле һәм шуның белән җыела ул бара. Румы драматургияны куйган, үзен куйган. Нишләп Сөмбелне куйдык. Сөмбелне куйдык. Аннан соң Айгөл Әхмәтвәлиева куела дип беләм. Бу сезонда куелдымы, юкмы әйтә алмыйм. Тагын Зөлфәт Хәкимне куябыз. Быел тагын куйдык. Иске әсәрем булса, иске әйберем булса да барыбер куйдык. Узган Зөлфәт Хәкимне Әлмәт театры куйды, Тыкрыкта бу хәл пьесын. Шул пьесаны куйды Нур театры Уфада. Санасаң җыярга була. Biz менә Камал театры хәзер Камал мәктәбе дип үзенең ключевой спектакльләрен күрсәтә башлады. Анда сезнекеләр юк, ул бармы, булырмы, юкмы, алга таба күрербез. Әмма сез үзегезнең иҗатыгыздан инде ключевой спектакльләр, драматурглар, режиссерлар кайсын саныйсыз? Камал театрындамы әллә гомумән? Гомумән. Иҗатындагы ключевой эшләр. Мин үзем бик тә яратам спектаклемне, Нух пингвиннары спектаклен яратам. Мин ничәнче елда, 11дә микән инде ул, 10нчы елдамы үземнең шәкертләрем белән театр оештырып маташкан идек. Шул ике әсәр куйдык без анда, берсе аның Нух пингвиннары иде. Театр әһелләре берлегендә булды ул. Актерлар йортында уйнадык. Без аны Камал театрында да, кече сәхнәдә уйнадык. Һәм шул спектакльне мин нишләптер бик яратам. Ул балалар өчен иде спектакль, пингвиннар турында. Ләкин ул бик ничектер күңелгә якын иде. Әле аның эшләү атмосферасымы, нәрсәме, минемчә бик әйбәт спектакль иде кебек. Булай санаганда инде һәрбер спектакль ул үзең өчен ниндидер үзең белән көрәшергә кирәк бит. Яңа мин кабатланырга яратмыйм, бер төрле итеп куярга яратмыйм. Бер төрле итеп куйган кешеләрне аңламыйм мин, мәсәлән, шул Чехов белән Шекспирны икесен бер төрле итеп куйган кешене аңламыйм. Ничек булай? Нәрсәсе кызык кешегә гел бер әйбер турында язырга, гел бер әйбер турында куярга. Шуңа күрә һәрбер спектакль ул минем өчен ниндидер эксперимент. Бәлки ул хәзерге күзлектә караганда эксперимент түгелдер, ләкин мин андыйга да әзрәк шикләнебрәк карыйм. Ләкин һәрбер шул мәхәббәт фильмны гына алсаң да, мәсәлән, аны кемдер әйтә, бу инде нәрсә, бу инде комедия шунда. Мәхәббәт фильм миңа калса комедия жанрын ул үзгәртте, киңәйтте кебек. Комедия аннан соң без хәзер мәхәббәт фильмны кайчак 3 сәгатькә якын уйныйлар. Ул чыкканда 2:40 бара. Ансында актерларның импровизация һәм әзрәк шаярулары дип әйтимсең. Ләкин комедия ул аның структурасы әзрәк катлауланды кебек ул әсәр белән. Чөнки анда вакыйгаларны гына санап китсәң дә, мин куйганда аны Айрат Абушахманов әремисен куя иде. Мин мәхәббәт фильмны чыгарып маташайм. Нәрсә турында дип сорады, мин сөйли башладым. Әле вакыйгаларны гына санап китә башладым. Бу бөтенсе бер пьесада мәллә ди. Бигрәк ди монда ди, күп ди. Менә шулай, ул катлауланды. Хәзер инде безгә ниндидер 10 ел элек язган әсәрләрне кабул итәргә авыррак, чөнки алар инде бер катлы кебек тоела башлый. Аның структурасы артык җиңел кебек тоела башлый. Безгә инде вакыйгалар күбрәк кирәк. Шулай, кайсы спектакльне алсам да, кемдер бөтенесе яратып, мин үзем яратмаган спектакльләрем бар, мәсәлән. Ләкин һәрберсендә ниндидер яңалык, үзеңә беренче чиратта яңалык. Шул, мәсәлән, ришвәттә. Ришвәтне бармы ришвәттән дәва. Мәсәлән, мин аны беләм, күп кенә кеше ул спектакльне яратып бетерми. Әмма ләкин анда мин хәтерләмим шундый фарс жанрында, ничектер клоунадага якын формада эшләнелгән спектакльне татар театрында хәтерләмим. Без аны эшләп карадык. Билгеле, аны
Аңа бәлки артистлар да әзер булмагандыр, кайбер артистлар анда без аны җиренә җиткереп бетерә алмаганбыздыр бәлки. Ләкин ул омтылыш булды анда һәм ул спектакль миңа беренче чиратта шунысы белән кадерле. Һәм Шалу театрында ике хуҗаның хезмәтчесе, мин бик яратам ул спектакльне. Шалу театрын бик яратам, артистларын хөрмәттем. Ул театрның потенциалы бик зур һәм киләчәктә ул ачылыр дип уйлыйм мин. Шулай ук Әлмәттә без эшләдек. Хиҗрәтне мин бик яратам. Хиҗрәт спектаклен. Шулай ук әле ул хиҗрәт бөтенләй башкача яңгыраячак иде билгеле, әгәр дә ул Казанда булган булса. Әлмәт театры гомумән Казанда булган булса, тагы да ничек дип әйтим, күз уңында булыр идем. Соң алар әле Әлмәттә яшәп тә барыбер, монда Казанда кебек безнең бер театраль пространствода киңлектә яшәргә тырышалар һәм Россия театраль киңлегендә яшәргә тырышалар. Әлмәттә анда Фәридә Вагизовнага анда һәйкәл куярга кирәк. Чөнки Әлмәт гомумән театраль шәһәр түгел. Аны тамашачысы театраль түгел. Анда тамашачыны җыю, анда җитәкчеләр генә белә аның нәрсә икәнлеген. Әле алар шулай фестиваль форматындагы спектакльләрдә, үзебезнең милли форматтагы спектакльләрендә бергә берләштереп, театрны шулай алып барырга тырышалар. Ничектер һәм аларның бүгенге көнгә кадәр ни гаҗәп ул хәлләреннән килә дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә Әлмәт театрында бик хөрмәттәм, яратам шул хиҗрәт спектаклен. Анда ничектер бик рәхәт булды анда эшләве. Хәзер кайчак карыйм, кайбер әле 3-4 ел элек куйган спектакльләрне үзем онытыла бит, еш куйгачтан күп куйгач онытыла бара спектакльләр. Аннан соң яңа күз белән карыйсың, кара нәрсәләр уйлап чыгарып бетергән булганбыз икән дип карыйсың. Шул драматургиягә килгәндә, гомумән татар халкы һәм татар җәмәгатьчелеге минем драматургия белән таныш түгел дип саныйм мин. Чөнки минем китаплар басылганы юк. Аның белән шөгыльләнергә кирәк. Минем вакытымда ничектер андай пьеса беренче чиратта куелырга тиеш дип санаганга күрәме, мин аның белән шөгыльләнгәнем булмады. Тәкъдимнәрдә булмады. Менә Рифат Сәлах Татарстан китап нәшриятыннан тәкъдим итте. Мин аңа балалар өчен язылган әсәрләрне җыеп бирдем һәм 18нче елда Алла теләсә менә балалар өчен язылган китап чыгарга тиеш. Шуңа күрә беләләр бары тик куелган әсәрләрне генә белә. Куелды күпчелек очракта ул комедиялар һәм кайдыр мелодрама форматындагы әйберләр. Үземнең иң яраткан һәм татар драматургиясен әз генә алга сөрергә дип язылган әсәрләр, алар ничектер читтә калды. Алар беркемгә кирәкмичә калды. Шуңа күрә мин татар драматургиясен үстерергә дип кычкырып жүргән кешеләргә хәзер бигрәк әзрәк шикләнебрәк карыйм. Чөнки кайда ул кешеләр, әгәр бу пьесалар туганда нишләп алар куелмады һәм нишләп ул кешеләр шул пьесаларны күтәреп чыгып йөрмәделәр, менә бит шундый пьеса бар дип. Бу үземнең әсәр булганга гына түгел, мин үземнең әсәрләремне Аллага шөкер ике күзлектән карый алам, драматург күзлегеннән дә, актер күзлегеннән дә, өч күзлектән, хәтта режиссер күзлегеннән дә карый алам. Шуңа күрә бу әсәрләр шул Борхан йорты, Хәерле юл, Мәдинә, Күсе һөҗүме, хәтта Гармунны атарым мин. Менә әле бу искә төшкән 5 пьеса гына. Алар татар театрыннан читтә калды һәм бу татар театрының бик зур югалтуы дип саныйм мин үзем. Һәм алар билгеле минем иң яраткан әсәрләремнең әз генә сәламәтлеге белән кыенлык булган баланы күбрәк яратасың бит инде. Язмышы барып чыкмаган баланы ата-ана күбрәк җәлли. Шуның кебек бу әсәрләрне дә мин ничектер башкача мөнәсәбәттә ул әсәрләргә, алар әзрәк бәхетсезрәк әсәрләр булды дип саныйм, ләкин бәлки татар театры ул әсәрләргә мөрәҗәгать итер, әмма инде соң булыр.
rejissör bilseniz, size koyma yaşatmalar. Eles'e başka tüzlükler. Мен бит үзем дә кеше. Мен бит теләсә кайсы театрга аяк тиеп бәреп кирип, менә бу әсәрне куям дип әйтергә, андый мөмкинлегем юк минем бер театрда да дип әйтергә кирәк. Һәм әзгенә бар үзеңне шикләү дә бар. Миңа режиссер буларак үсәр өчен миңа башка әсәрләр куярга кирәк. Мен аннарсын кызык та түгел миңа. Мин аның ул әсәр белән бер янган, бер аның белән эшләгән, аның өстендә тагын бер катага мөрәҗәгать итеп, инде үз пьесаңны эшләү, ул ништер инде формальрак, ништер техник әйбергә әйләнә, ништер күңел халәтенә түгел, еш кына. Шуңа күрә мин үземнең әсәрләремне куйганда яратам аларның язылып бетмәгәндә ук эшли башларга. Мен мәхәббәт финны мин аны тиз генә язып аттым да, аннан соң нәрсәләр эшли башладык. Мин шунда кайбер сәхнәләрне кәгазьдә дә юк иде. Мин артистларга менә син шулай дип әйтә, син шулай дип әйт, син шулай дип әйт, син шулай дип әйт. Аннан соң алар уйныйлар аны. Мин инде оныттым ул текстны, киләм дә артистларга әйтәм, әйтегез нәрсә дип әйттем мин сезгә, анда язып алыйм, мен моны бит текстка кертергә кирәк. Шундый ук хәл булды Әлмәттә, менә хыял йортын чыгарганда. Анда рәхәтләнеп эшләдек без. Көненә 13-14 сәгать мин гомердә эшләгән юк. Артистлар бер кем ихтә дип әйтмәде, бөтенесе рәхәтләнеп эшләделәр. Мин аларны өйләренә куып кайтарайым. Барыс кайтып, юк там бер генә прогон ясыйм дип, төнге сәгать 12 җитә, алар һаман прогон ясамакчы булалар. Мәйтәм, ясарга була прогон, проблема юк. Әмма сез иртәгә эшли алмас хәлдә буласыз. Сезгә һәр кызык кебек тоела, барыбер йокы булмагач, ял булмагач, икенче көн югала. Шуңа күрә мин аларны инде өйләренә куып кайтарайм. Ул бик рәхәт булды эшләү. Анда да шулай текстны үзгәртеп язу, артистлар белән бергә нәрсәдер уйлап чыгару. Менә ансы алай булганда рәхәт. Инде тулысынча әзер әсәрне үзеңә алып кую, ул бүтән башкачарак дип уйлыйм мин. Шунда драматургияга килгәндә менә Әсгәров әйткән юл фикерне. Безнең татар драматургиясендә трагедия жанры булмау, ул милләт үсешенең бер тоткарлыгы ди. Трагедия жанры, ул гомумән Токташның гына исәпкә төшерде. Бәлки тагын бардыр инде берничә, ләкин ул жанр бездә бик... Ничек, трагедия жанры Токташта гына түгел инде, Токташта җирулар трагедиясын әйттем икән Әсгәров. Нәкыйс әлбәттә фаҗигаләр байтак. Ләкин алар бездә сәхнәдә дә бармый бу жанрга безнең. Хади Токташ та бармый бит. Хади Токташ та бармый. Ул бездә генә түгел ул. Ул бездә генә түгел. Беренче бөтен дөньяда әле менә Фәрдрафкач белән дә күптән түгел сөйләшкән, бөтен дөньяда кассаны җыя комедия. Менә Олег Павлович Табаков бит инде зирәк акыллы кеше иде. МХАТны җитәкләде. Анарда Райкуниның 13-нче бүлмә дигән пьеса, нидер, бульварный драматургия дип әйтимез. Ул бик структура буларак, законнары буенча бик дөрес язылган, әйбәт язылган бәйләнмәслек пьеса, ләкин МХАТ өчен бик түбән дәрәҗәдәге әсәр кебек. Әмма ул да аны куйдырткан, ул да барган, хәзер дә бара аларның сәхнәсендә. Чөнки ул аны куймаса, башкасын куя алмыйлар. Ул шуны куя да, аннан соң инде фаҗиганы куяла, чөнки фаҗига әзрәк касса җыймаса да була, чөнки бу кассаны аларга эшләп торачак. Менә шундый компромисслар бар театрда. Фаҗига жанры менә ул үзара бәйледер миңа калса, менә ул милләт язмышының үсешен тоткарлыймы, әллә милләт язмышы милләт үсештән туктаганга фаҗига юкмы? Менә кайсы алдан тавык булганмы, йомыркамы башта булган? Монысы инде уйларга кирәк бу мәсьәлә турында. Безне сезне әйткән бар тамашачы тәрҗемә сәләмә йөрмәгез. Анда сез дә аңа бер каршы әйткәнегез,
matbuot konferensiyasında. Ama ben sizin Kulinovich eserin sen koydayını koyganı kılgeç. Şuna da bu rejissör problemisi de buladım. Siz Kulinovich'ni Tatar eseri edip koygan ediniz. Başka rejissörler Şekh edip koya, Shakespeare edip koya. Siz bilmek işlesiniz. Tercüme eseri niş koyuyorlar. Tercüme eserleri de türlü bula. Eser gommen türlü bula. Кайбір әсер ул татар тілінде жазылған ұшырақта да татарша болмасқа мүмкін, татар милләтіне ят болырға мүмкін. Міне мен әлмәтінен қарамадым, Медея әсері шықты, Хайнер Мюллер әсері. Міне ул біздің театрға яқын мекен, yok мекен, әйте алмайм. Мұнда нешік қойсаң да мен қалса әсер бик бар кіші язмышын шағылдырған әсерлер. Бар нендейдір сәнғатны, ғыммен әдәбиятны, театрны әзірек үзгәртірге, анда яңа кеңліклер ашырға тілеу білән, шундай фикір білән yazылған әсерлер. Нендейдір яңа ысулар табу тілегі білән yazылған әсерлер. Менә алары мен қалса біздің татарға ғана түгіл, ғыммен бүтін милләтке де ансы ауыррақтыр қабыл етірге. Ярослав Полиновичның «Земля Эльзы» әсері, ол сен қайдайдың, шой деп тәржіме етіп, ол анда кіші язмышлары, ғадәти язмышлар, алар бізге бик яқын деп әйтергә керек. Һәм шунсы қызық, мен ол әсәріне эшләгәндә, анда хор бар бит инде, хор җырлый, әбиләр хоры. Алар гел рус, анда казак һәм шигән җырларын җырладылар. Рус телендә барса да. Һәм мен аны әйткәнем, һәр ташланырлар дип уйладым инде. Мен әйтәм, һәр бөтенсе ташланырлар инде татар спектаклендә, русча җырлар. Ни гаҗәп беркем ул турыда уйламады да. Аны кызык Екатеринбургка фестивальгә алып баргачтын, анда бәйләнделәр шуңа. Нишеп русча җырлыйлар, татар җырлары кертергә егез дип. Монда беркем бер сүз әйтмәде, анда нишептер шулай диләр. Дигәннәр үзем булмадым. Тәрҗемә әсәрләреннән бездә бик әйбәт барды Кара Шикмән мәсәлән. Ул кызык вакыйга, без ул вакытта студентлар идек. Һәм театрның фойесында сорау алу үткәрә идек. Анда 12 сораудан тезгәннәр иде шундый бер бит. Без фойеда тамашачылардан сорау ала идек. Анда спектакльләрнең вакытын күчерү турында, кайсы вакытта башланса сезгә яхшырак, сезнең яшегез, статистика булдырыр өчен. Һәм анда бер сорау бар иде. Нинди әсәрләр куюын телисез бар иде шуны сорау. Бөтенесе шул комедия, татарча әсәрләр кирәк, безгә тәрҗемә әсәрләр кирәкми, яратмыйбыз, менә куялар анда тегеләй булай. Аннан соң икенче сорау яраткан спектаклегез. Кара Шикмән. Кишаны хәтта тәрҗемә әсәре икәнен дә аңламый иде. Ништер кабул итеп, оныта иде, белми иде, ул кызык түгел иде ничектер. Һәм шуның белән шуннан нәтиҗә ясарга кирәк, бәлки әсәрне дә сайларга кирәктер инде. Ләкин дөнья матур, дөнья киң. Безгә үзебезнең ишебездә генә ябылып ятырга миңа калса ярамый. Башка милләт әсәрләрен дә кую, ул беренче чиратта гомумән театр сәнгатен үстерә. Әгәр дә инде ул классика булса, ул Шекспир булса, ул Мольер булса, һәм башкалар Брехтның әле бездә әлбәттә куелды. Ләкин Камал театрында Брехтның бер кайчан куелганы юк бугай мәсәлән. Ул бик зур югалту дип уйлыйм мин, һәм киләчәктә ул төзәтелер дип хыялланам. Шама белергә кирәк. Мәсәлән, рус театры бүгенге көндә афишасын карасаң, анда урыс әйберләре бик аз. Күпчелек театрларда рус әйберләре бик аз. Алар гомумән тәрҗемә әсәрләрендә генә утыралар. Ансын да дөрес түгел дип саныйм мин. Чөнки режиссер ничек кенә гениаль булмасын, ул куйган спектакль, ул
әйе нәрсәдер бирә билгеле театрга. Әмма ул киләчәк буыннарга барыбер пьеса кала. Менә аңлата аламмы юкмы? Менә мәсәлән Кулябин, Тимофей Кулябин куйды өч сеңелне, ничек дип атала, мин дөрес әйтмәм. Сөйләшә белмәгән кешеләр телендә жестлар белән, хәрәкәтләр белән сөйләшкән. Анда сөйләшмиләр, анда куллар белән сөйләшәләр. Әйе, бик шәп уйланып табылган һәм башкарылган. Ләкин бу хәтирә булып кына калачак, ниндидер эмоция булып кына калачак. Без инде икенче тапкыр Шекспирны алып, бу ысул белән куя алмыйбыз, бу каватлау гына булачак. Ул бер спектакль өчен генә. Өч сеңел бу спектакль монда калачак, аның пьесасы әле тагын китәчәк, аны башка телдә дә куячаклар, башка ысул белән дә куячаклар, биячәкләр дә, җырлаячаклар да ул әсәрне, чөнки ул әсәр буларак оешкан һәм ул бар. Менә монда инде театрларга карарга кирәк. Театр бу, татар театры бу өлкәдә миңа калса ул дөрес сәясәт алып бара. Безнең репертуарда тәрҗемә әсәрләр дә бар, үзебезнең классик әсәрләр дә бар һәм инде заман драматургиясе бик саллы гына рәвештә күрсәтелгән дип әйтергә кирәк. Biz hozir elifchilar bo'yicha biz kechagina matbuot konferensiyasi o'tkazdik. Elifchilarni Nurbekni eng birinchi qutlovchi siz bo'lgan. Siz mana endi oldin qiyinlov bo'ldimi bu? Chunki siz o'zingiz deb o'tgan yillar shu prosesda qatnashgan ham o'zingiz nominant bo'lgan kishi. Bu ham siz mana nechik bayalaysiz? Bu ishroqli hamda bu shulay tegish edimi? Bu narsa bu җиңү. Бу җиңү җегетләрнең чип-чиста җиңүләре, шул гына. Бар тик шул гына, чөнки аларга әфәрин. Алар әле мин искә төшердем узган елны, нәкъ бер ел элек, май аендамы, Нурбәк белән Туфан рус яшь тамашачылар театры стоянкасында капчык белән ком күтәреп йөриләр икәү. Мин теге булай килеп кенә карап куйдым, барны нишәргә җыйналар икән. Алар икәү ком күтәргәннәр, алар шул Әлиф спектакленә ком алып килгәннәр дә, алар бит акчасыз һәм бернинди ярдәмсез эшләделәр ул спектакленә. Һәм алар видео язма ясап, Мәскәүгә җибәрергә җыйналар. Шуңа аларга ком кирәк булган. Алар каяндыр алып килгәннәр дә ул комны икәүләшеп күтәреп йөриләр шул комны. Әйтәм, менә узган ел ком күтәреп йөрделәр, бу ел маска күтәреп йөриләр. Менә шул бик шатландым. Нурбәкне, Туфанны да хөрмәттем. Нурбәкне гомумән яратам. Без студент чактан таныш, бергә эшләгәнебез дә бар. Би Хәйбулланы да эшләдек. Теге заманда инде күп кеше хәтерләмидер. Нурбәк сәхнәгә чыккач, аннардан күзне алып булмый. Менә ул аның физик мөмкинлекләре дә, эмоциональ ягы да һәм энергетик ягы да шуның белән ул җәлеп итә. Һәм бу аларның спектакле Алтын битлек кәлеккәч, мин аны чама белән булай үзем уйлап, мәйтәм, монда бирсәләр дә Нурбәккә бирерләр дип уйлаган идем. Бу билгеле ниндидер логик әзрәк башны логик яктан эшләтеп карау нәтиҗәсендә шундый фикергә мин килгән һәм ул ни бәхет шулай булып чыкты да. Нурбәкне ничек мин беренче кутладым, мин ачтым, Фейсбукта текстовый трансляция бар иде. Һәм мин ачканда иң әйбәт хатын-кыз ролен тапшырдылар. Аннан соң Мәйтәм һәр Нурбәкләрнең номинациясе димәк. Карадым, аларга Нурбәк чыкты, мин шундук язып җибәрдем Нурбәккә котлап. Һәм ул 5 минуттан җавап та бирде. Шул бик куандым җегетләр өчен. Бу безнең Татарстанда ялгышмасам 6-нчы Москва, ничәнче? 6-нчы. Берсен кемдә? Агадидамы кемдә? Ну, 7-нче Агадида фикер санарга мөмкин. Ул монда алганмы? Бу опера театрының бармы? Безнең спектакль беләндерме? Ну, алса безнең инде, ничек бу? Безнең спектакль белән алгач, безнеке Алтын битлек
бұл бетінде көз алдыңызға кетерсіз, бұл бүтін Россияда мен картаны көрсетемін міне бүтін Россия, біздің Татарстан мұнда неше мыңдаған биючі бар. Бұйыл Нұрбек шул мыңдаған биючілер арасында ең әйбәті бұйылда. Нешік шатланмайсың, ол бет әфәрін деп әйтерге генә керек, шатланырга керек, қуанырга керек, һәм жігіттерні келешекте де аларға эшләргә мөмкинлекләр тудырырга керек, бәлки тағы да зуррак дәрәҗәләргә ирешә алырлар. Бу бик куандыра торган хәл. Бу безнең бу җиңү бер яшь иҗатчыларга Татарстанда игътибар җитмәү проблемасын ачты дип саныйм. Бу социаль сәтәрдә бу турда сүз күп булды инде. Яшьләр безнең үз энтузиазмнары белән баралар. Аларга дәүләт ярдәме аз. Исемнәр бирүгә дә карыйм. Сез үзегездә 10 ел элек җәри премиясын алгансыз, аны кеше белмәгән. Чөнки бу премияның без авторитетын ясый алмадык. Һәм ул премия алучыларны без Тукай премиясына алып бармыйбыз. Бирәбез дә онытабыз. Күпме сез үзегез ничек саныйсыз? Менә яшьләрнең, иҗатчы яшьләрнең, милли яшьләр турында сүз бара. Аларга ярдәм итү сәясәте ничек булырга тиеш безнең республикада? Монда ике яклы. Ике яклы, чөнки яшьлеккә әз генә каршылык та тудырырга кирәк. Ансы да бар. Бөтен менә инде каршылыкта туа да шундый әсәрләр. Эшлисе килеп эшләргә мөмкинлекләр аз булганда, аны көрәшеп, шунда ниндидер зур әсәрләр туа. Шул яктан, икенче яктан караганда, шул вакытта гомумән әйдәгез барга бер нәрсә эшләргә бирмик, аннан соң әйбәт эшләрләр дигән сүз түгел. Шулай бит. Исемнәргә килгәндә, миңа калса, гомумән ул исемнәрне күптән алып атырга кирәк. Шунардан башларга кирәк. Ул бит совет заманында кешеләрне бушлай эшләтү ысулы. Минем әтинең иң яхшы тракторист буларак җыйган почетлы грамоталары, мактау кәгазьләре бер сандык ята. Аның белән аның зарплатасы да берничә артмаган, һәм ул эшләп кем байган дигән монда гыйбарә килә башка. Гомумән Россиядә алып атырга кирәк. Ул атказанган халык артистлары, ул халык язучылары, бездә күпме халык язучысы, менә бер шагыйрьнең чыгып халыктан сорагыз, инде 2 ел шигырен беләме дип. Тукайны, Такташны, Хәсән Туфанны, Дәрдмәнне әле әйтергә мөмкин. Бүген язган кешеләрне кемнекен әйтә ала? Анда халык язучылары көтүләре белән җырыйбызны. Киләчәктә бәлки без дә шул көтүдә булырбыз, безне дә белмәсләр. Но ул бит инде аны дәүләт бирә, халык бирми. Гомумән әдәбиятны уку бит инде хәзер әдәбият заманы түгел, кызганычка каршы бездә Татарстанда. Бу язуны ташларга дигән сүз түгел, билгеле. Эшләргә кирәк, нәрсә эшләргә кирәк. Ләкин минем сүзгә караганы бит инде алып атмаячаклар. Шуңа күрә миңа калса, менә бу җегетләргә, монда Илмир Низамов, Марсель Нуриев, Туфан Имамуддинов, Нурбек Батулла. Менә 4 җегетебез безнең. Буларның бүген үк бөтенесенә бирергә кирәк. Татарстанга атказанган артисты, Туфанга атказанган сәнгать эшлек исем бирергә кирәк. Чөнки алар лаек шуңа. Лаек, алар билгеле бер эш өчен. Бу намус һәм тугрылык түгел. Намус һәм тугрылык әйбәт ул. Әйбәт. Ләкин кеше вакытында бөтен нәрсәне вакытында алырга тиеш. Аннарсын инде алып бетергәннән соң намус һәм тугрылык алырга тиеш. Гомер буена бер нәрсә алмыйча, аннарсын бу бит инде картайган, монда бит инде ни дип алай бирү ул дөрес түгел миңа калса. Безнең 40 яшьтә Россиядә һәм башка регионнарда инде Россиянең халык артистлары җырый. Безнең Татарстанның атказанганны алса, кеше инде бәхетле булып җырый. Күпме кешеләр шуның өчен борчылып, мин үзем шәхсән аның өчен беркайчан борчылмадым. Муса Җәлил премиясында мин аңламыйча да калдым, аны театрдан ничектер язып биргәннәр. Мин берничә катнашмадым, барып кына алдым аннан соң.
шулай алганда билгеле рәхәт ул. Кемдер бит аны миңа бирмиләр, мен кемнәндер кием алай дип йөрү кеше авырый башлый, кеше ниндидер төшенкелеккә бирелә һәм аның эшендә дә бу миңа калса ничектер йогынты ясыйдыр. Җегетләрне билгеле аларны күтәрергә кирәк, мөмкинлек бирергә кирәк эшләргә. Аларның бүгенге көндә хәзер берничә гастрольләргә чакыралар дип беләм, һәм дәүләт аларны ярдәм итер дип ышанасы килә ул гастрольләргә барырга, һәм киләчәктә дә аларның планнары зурдан. Ләкин менә икеле. Нурбек үзе дә әйтте бит, бәйсез театрлар күбрәк булсын, булган театрлар бәйсез булсын. Дәүләттән акча алгач, телисеңме, теләмисеңме бәйләнеп куясың, ансы бар менә. Бу очракта миңа калса, безнең менә камерага туры карап әйтәм. Безнең татар милләтендә әле бик бай-бай абзыйларыбыз бардыр дип уйлыйм. Һәм әгәр дә инде сез милләт язмышына битараф түгел икән һәм үзегезне дә ничектер тарихка кертәсегез килә икән, бүгенге көндә менә шундый җегетләргә ярдәм итәргә кирәк. Ул безнең традициябыз булган, ул югалтылган. Шул Апанаевлар, Галия мәдрәсәләре, Мөхәммәдиятул, Хөсәйния мәдрәсәләре. Ул мәдрәсәләрне бит безнең үз тырышлыклары белән эшләп байган кешеләр шул мәдрәсәләрне төзегәннәр һәм анда укытучыларны тотканнар, Рәмиевләр, Дәрдмәннәр. Теге вакытта Шура журналы һәм Вакыт газетасы чыгарганнар. Аларның журналистлары ул вакытта Россия министрлары алган зарплатаны алып эшләгәннәр. Булар барысы да үз акчаларыннан түләнгән. Кешенең үз кесәсеннән түләнгән. Һәм уларны кирәк дип санаган. Чөнки алар элек аңлаганнар. Без милләтне милләт итеп сакларга тиеш. Һәм ул милләт безне саклаячак. Әгәр дә бүгенге көндә безнең бай татар ир егетләреме, хатын кызларымы милләтне сакламасалар, иртәгә аларның урынына бүтән кеше дә яраячак. Чөнки татар бетсә, Татарстанның президенты да инде татар булмавы гаҗәеп булмаячак. Һәм башка урыннарда да башка милләт кешеләре килеп утырса, инде ул гаҗәеп булмаячак. Шуңа күрә монда милләтне саклап, сез үзегезне саклаячаксыз. Менә шуны гына аңларга кирәк. Бер нәрсә кирәкме үзенә? Ул безгә кирәк, йолдызга бирү. Йолдызга бирү ул безгә кирәк. Менә шуны аңларга кирәк. Илмирның бәлки үзенә шулай кирәкмидер ул, ләкин ул безгә кирәк булырга тиеш. Нишләп менә гаҗәеп халык, Мәскәүгә барып, андагы абзыйлар бу җегетләргә сезнең әйбәт дип әйтеп җибәрү кирәк. Монда үзебезнең күз юкмы әллә безнең аларны күрер өчен? Бу гаҗәеп әйбер. Ничек без үзебезнең без бит аларны менә булай күтәреп, анда илтергә тиеш. Менә безнең җегетләр бар дип үзебез илтеп бирергә тиеш, анда күрсәтергә тиеш. Монда анда күтәрәләр дә монда кайтар. Кара безнең бар икән бит дип аннарсын утырабыз монда. Ул алай бит. Мин аңламыйм, логикасын аңламыйм, мантыгын аңламыйм. Бу кичәгенә шул җырчыларыбыз безнең, шул Дина Гарипова, Илмирлар. Алар нәрсә, Мәскәүгә бер атнага барып кайттылар да яхшырак җырлый башладылар менә. Алар мондан киткәндә үк шулай җырлыйлар. Нишләп соң без аларны шулай күтәрмәдек монда? Нишләп сокланмадык аларның җырлауларында? Мәскәү телевизорыннан күрсәткәннән соң гына без аларны кара ничек матур җырлыйлар икән безнең кызларыбыз, әйтегез аларның гонорарларын күтәрик, тегеләй әйтик, булай әйтик, звонить бирик дип уйлап. Үзебездә күрә башламасак, бер кайчан булмаячак. Бу үзебезне бер-беребезне хәтта хәленнән килеп бетмәгән кешене дә әзрәк тертеп җибәрергә кирәк, күтәрергә кирәк.
мөмкинлек бирергә кирәк. Аны үсендерергә кирәк әз генә кешеләрне. Ну, ул үсендерү гомер буе булырга тиеш түгел. 1-2 елмы, 3 елмы кешегә әзрәк мөмкинлек бар. Бу җир әзрәк начар ярар. Төзәлер. Төзәлми икән, аннан соң 3 ел вакыт бирдең. Юк икән кешедән. Всё, бетте. Онытырга кирәк, башкасын эзләргә. Безнең ничә миллион халык татар арасында, миңа калса, андый кешеләр табырга буладыр. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.